Хәбәр иткәч, мин башта шоке булдым дип әйтмәсәң. Бәйрәм кием әзерләүдән башлана. Президент чыршысында алып баручы булу Азалия Шәрипова өчен могҗизага тиң. Дөрес, республик күләм чыршы бәйрәмендә тамашачы буларак катнашканы бар аның. Хәзер киемне ütүкләү белән бергә осталыкны да шомартырга кирәк. Шаянтова алып баручысы академик вокал буенча бөтен Россия конкурсы призеры һәм Җәлил укулары җиңүчесе. Азалия президент катнашындагы җаваплы чарага алдан ук әзерләнә. Хәтта чәй эчкәндә дә бәйрәм сценарийсын кабатлый. Ул бәйрәмне алып баручы. Мин яхшы итеп кенә әзерләнергә тиеш, текстымны да яхшы белергә тиеш, киемнәрем дә чиста, пөхтә, матур булырга тиеш. А теперь открой глазки. Бу яршалыдан Коля, ул 5-нче сыйныф укучысы, берничә ел инде эко-волонтер. Ел сайын Кошлар ашханасы проектында катнашып, диплом һәм бүләкләргә ия булган. Быел Николай Величко ел волонтеры исеменә лаек. Сам будет сложно, это когда будет Пушкин падать. Он же падает так, он же не сразу падает. Егет хәтта йырлашта да төшәргә өлгергән. Чаллы драма түгәрәгендә аның төп роле бар. Ул шагыйрь Пушкинны уйный. Я отнес с очень радостной вестью, потому что республиканская елка это что-то с чем-то. Потому что общение с президентом, также какое-то представление смотреть, это все очень интересно. Игелекле кешеләр һәм гамәлләр тарихы быелгы президент чыршысының төп шигыре. Бәйрәмгә 8000-гә якын бала чакырылы. Гадәттә Татнефть-арена ул Акбар хоккей клубы җанатарларының яраткан урыны. Иртәгә монда балалар өчен онытылмаслык әкияти тамаша булачак. Яңа ел бәйрәмнәрендәге иң дәрәҗәле чара президент чыршы бәйрәме нәкъ менә шушында үтә. Быел коронавирус таралу куркынычы белән бәйле ул 3 сменада үтәчәк. Көндезге сәгать 12, 3 һәм кичке сәгать 6. Балаларны яңа ел белән котларга Рөстәм Миңнеханов та килә, Кыш бабай татлы бүләкләр өләшәчәк. Илдар Сафиуллин, Илшат Аепов, Рамил Закиев, Гадел Миңдубаев, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.